Соғышым белән мен Дайыш районы Япончина авылыннан. Фәргат Әхмәтшин гомер буе туган ягы тарихы белән кызыксына. Аның авылы узган гасырның 50нче елларында су саклагыч төзегәндә юкка чыга. Аның белән бергә Бөек Ватан сугышында катнашкан авылдашлары турында истәлекләрдә. Рәсми мәгълүматларда сугышта катнашкан авылдашлары саны азрак ди. Менә 70-80 кеше артык. Менә Бөек Ватан сугышында юкка чыккан. Алар исәнлектә юк менә. Мине так возмутило, конечно, шунда тегеде. Мен теге кызыксынмагачтан уйламаган идем. Бу хакта туган якны өйрәнүче без Кубратхан оныклары китабында да язган. Басманы бүген Бөтендөнья татар конгрессында узган түгәрәк стәлдә тәкъдим итте. Биредә галимнәр һәм җәмәгать эшлеклеләре Бөек Ватан сугышында җиңүгә татарларның керткән өлеше турында сөйләштеләр. Тәэминә Биктимирова фронттагы һәм тылдагы хатын-кызлар батырлыгына басым ясый. Алар ничек эшләделәр икән, эшләүне әйтмим, ничек чыдадылар икән. Менә әле генә килә, хатын-кызларга наряд дип әйтәләр, наряд килгән. Ул әнә Казан каймысына хәзер чукып, рәхәтләнеп шунда окоп казырга чыгып китәргә тиеш. Шуннан бары татар кызлары гына Владимир өлкәләреннән алып Нижний Тагилга кадәр бары татар кызлары гына торып чыгарганнар. Фронтның алгы сызыкларында да татарлар күп булган. Аларның кайсылары туган якларына кире әйләнеп кайта, кайсылары юк. Хәлак булганнарның каберләрен сугыш бетеп 77 ел узса да һаман эзлиләр. Ленинград, Калуга өлкәләрендә эшләр башкарылган. Инде 100 меңләп хәбәрсез югалган якташыбыз турында мәгълүмат табыла. Все считали, что сведений этих нет. Хәбәрсез югалганнар турындагы мәгълүмат 1945 елда ук билгеле булган. Алар архивларда сер итеп сакланган. Хәзер фронтта әсирлектә хәлак булганнар турында мәгълүмат Память народа сайтында бастырыла. Аларны чит төбәкләрдәге татарлар белән бергә эзлиләр. Мариэлдан 30 меңгә якын кеше хәбәрсез югалган. Biz Бөек Ватан сугышында хәбәрсез югалган булып саналган якташларыбызның исемлеген ачыклыйбыз һәм туганнары белән очрашуларда аларга документларның күчермәләрен, кагазларның копияларын тапшырабыз. Туган авылы турында китап язучымы, ул Бөек Ватан сугышында хәбәрсез югалганнарны эзләүчеме, эшебезнең асылы бер ди галимнәр. Батыр милләттәшләребез турындагы хатирәләрне мәңгеләштерү, татарларны дөньяга таныту. Biz менә үзебез дә әле татарлар бер-беребезне белеп бетмибез. Башка милләтләр безнең шәхесләр аркылы таный. Муса Җәлил. Кайсы вакытта менә Свердлов өлкәсендә булганда, Свердловта Җәлилгә һәйкәл куйганда, миңа әйтәләр, разве он татарин? Ул казак түгелме ди. Менә шулай итеп, син бикәндә менә хәзер һәйкәл куйдык, ул бит тоже зур нәрсә. Икенче Бөтендөнья сугышында катнашучы якташларыбыз турындагы хатирәләрне саклауның тагын бер юлы хәбәрсез югалганнарның үлгәнлеген тану. Түгәрәк стәлдә шул хакта да сөйләштеләр. Сугыштан соң күп санлы илләр туган илләренә хыянәт итмәгән, әмма шул ук вакытта илләренә кире әйләнеп кайтырга насыйп булмаган солдатларның үлемен таный. Шул рәвешле аларның намуслы булуын дәлилли. Татарстанда да мондый тәҗрибә мөмкин иш ди белгечләр. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.